Kaderli hatın kızlarımız, sizni ihlas көңілдән Халык ара хатын кызлар көне белән котлыйм. Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан гаилә елы дип игълан ителгән бу елда гаилә учагын саклаучы үзәл затларыбызны, аналарны махсус котлыйсым килә. Яшәү җебе һәр вакыт хатын кыз кулында. Бу якты дөньяга килүебез белән без барыбыз да газиз аналарыбызга бурычлы. Әниләребез назын, йөрәк җылысын без гомер буе күңелдә саклыйбыз. Без күп балалы аналарга кадер хөрмәт күрсәтәбез. Аларның фидакар хезмәтен батырлыкка тиңлибез. Бийек ватан сугышының барлык михнәтләрен кичергән аналарга, өлкән буынга тирән ихтирамыбызны юллыйбыз. Махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрнең аналары һәм аларның көчле рухы, сабырлыгы алдында без баш иябез. Җитештерү, эшмәкәрлек идарә итү, фән һәм мәдәният даирәләрендә уңышларга ирешкән яки үз гомерен бала тәрбияләүгә багышланган әни кешеләргә ярдәм итәрбез. Безнең өчен сез барыгыз да сөекле, барыгыз да кадерле. Гомумән мин бөтен хатын кызларның да ана булу бәхетенә ирешүен телим. Мәшһүр шагыйребез Хади Такташтан да әйбәтрәк әйтеп булмас бугай. Ана бийек исем, нәрсә җитә ана булуга. Хатын кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Бәйрәмегез котлы булсын, үзәл кызларыбыз.